Альберт Эйнштейн ул чагыштырмалы теориясе, теория относительности. Аның бар специальный теория относительности, общая теория относительности. Вот анда ул бәйле инде, значит, вакытның барышын, процессларның арасын, вакыйгаларның арасын бәйли ул хәрәкәт итү тизлеге белән. Аннан соң энергияне бәйли масса белән. Аннан соң вакытны тагын бәйләү гравитация белән, тартылу көче белән. Икенче яктан әйтсәк, масса белән бәйли инде. Менә шунда мине ачыйк әле, егет. Тагын алгарак үтик әле. Менә монда бер тигезләмә бар, тигезләмә. Әйе. Менә шушы тигезләмә, менә беренче тигезләмәгә күз салыйк әле. Монда R бирелгән инде пространствоның радиусы әйтик. Пространствода безнең радиус. Пространствоның үлчәм, үлчәме дип әйтик. Е энергия, М масса, Т вакыт, В тизлек, А тизләнеш, ускорение, F көч һәм башкалар. Менә шундый бер тигезләмә физикада булырга тиеш. Нәрсә дип уйлыйм инде мин, нәрсә бөтенесен бәйли. Аның теге очрак, очраклары булып, Эйнштейнның тигезләмәләре төзеп чыгарга тиеш түгел. Хәзер моннан шундый бәйләнеш булырга тиеш булгач, менә монда мин моннан алам аерып алам менә шул вакыт белән Ярмагына Т, Р, Р, менә үлчәм пространствоның вакыт Т. Менә икесен дә бүлеп алам да, шуларны менә итә башлыйм, бәйләнешне карый башлыйм. Хәзер монда кызык өчен тагын нәрсәгә миңа шундый фикергә килдем. Менә монда Анри Пуанкаре, аның Фән турында дигән китабы бар калын гына. Ул үзе бик көчле математик һәм шул ук вакытта фәлсәфә буенча да ул бик күп хезмәтләр язган. Ул менә нәрсә әйтә. Күз алдына китерергә ди, бер төн эчендә менә бу безнең галәмдә, менә без яши торган галәмдә, бөтен үлчәмнәр дә 1000 мәртәбә үстеләр ди. Моны без ди бернинди үлчәү белән дә, бернинди тикшерү белән дә ачыклый алмыйбыз ди. Чөнки безнең шул вакытта метрлар да үсә ди. 1000 мәртәбә. Без дә үстек 1000 мәртәбә, безнең арифметик әйтик инде, метрлар да шулай үсте, бөтенесе бергә үсте. Шуңа күрә без аны ачыклый алмыйбыз, галәм эчендә яшәп. Икенчесе, аның әйтә ул, менә ди, вакыт, вакыт турында әйтеп үтә. Вакытны без бит ди субъектив әйтәбез. Әмма ничек объектив вакытны без үлчәргә тиеш? Нинди менә әйтик, менә тагын шул ук без галәм эчендә бөтен процесслар да 1000 мәртәбә тизләнә икән, сәгатьләр дә шулай ук 1000 мәртәбә тизрәк йөри башлый. Без аны тагын ачыклый алмыйбыз. Әгәр 1000 мәртәбә әкренәя икән, тагын ачыклый алмыйбыз. Нәрсәдер бар инде безнең, менә үзебезнең тормыш тәҗрибәсеннән чыгып әйтә алабыз, кайсы вакытта вакыт тизрәк барган шикелле, кайсы вакытта әкренрәк барган шикелле. Ну, без аны берничек тә ачыклый алмыйбыз. Болай үлчәү, үлчәү белән. Шуңа күрә монда хәзер менә икенче формуланы әйтик. Менә мин шундый бер формула язып куйдым моны. Менә монда өстә, өстә Вакыйганың озынлыгы бер бер галәмә башка вакыйганың озынлыгы икенче галәмә. Өстә вакыйганың галәмнең үлчәме, аста икенче галәмнең үлчәме. Менә шуларны мин чагыштырып карадым. Электрон өчен һәм Җир шары Кояш тирәсендә әйләнә, шуны чагыштырып карадым. Менә хәзер Алгарак китик әле. Алгарак китик әле. Менә, менә тукта. Менә. Менә вакыйгалар чагыштырмасы менә шулай унның 23 дәрәҗәсе. Ә үлчәмнәр чагыштырмасы унның 21 дәрәҗәсе инде якынча. Ну, ике мәртәбә инде монда. Конечно, аерма зур. Ул бит без үлчәмнәрне дә дөрес аңлаткан. Үлчәмнәрне монда электрон үзенең протон тирәсенә әйләнеп йөрүче бер җир шары шикелле карады. Протон кояш шикелле инде, кояш урынында, электрон җир шары урынында. Аннан соң икенчесе кояш безнең кояш системасының, ягъни җир шарының орбитасының радиусы. А0 электронның орбитасының радиусы. Менә шулар чагыштыргач, монда бик зур ни килеп чыкмый. Хәзер монда Җирдән күчәм нигә? Макрокосмоска. Макрокосмоска күчәбез димә. Безнең хәзер горизонт видимости дип атала ул. Менә без кешелек кая читкә күз салуда 13,7 миллиард яктылык елы. 13,7 миллиард яктылык елы. Ә без хәзер менә шушы чагыштырманы даими итеп карасак, 3,3 миллион тапкыр безнең галәм зуррак килеп чыга. Менә безнең горизонтка караганда. Моңа тагын мин шуны да өстәп куйдым, менә без бит галәмнең уртасында булырга тиеш дигән сүз түгел. Әгәр без һәрбер якка карап, мәсәлән, 13,7, 15 дип тә әйтәләр инде аны, 15 миллиард ел дип тә әйтәләр, күрәбез икән, без аны кырыен күрергә мөмкин, да? Ә теге якка ул әллә кая китәргә мөмкин. Менә галәмнең шулкадәр зур икәне монда күренеп тора. Менә шуннан нәтиҗәгә киләбез инде. Бездә бер секунд үткәндә электрон уровененда дип әйтик, уровень татарча. Дәрәҗәсе. Дәрәҗәсе. Аның ниндә электрон галәмендә әллә ничә миллион аларның күккә. Әллә ничә миллион үтә. Ә бездә әллә ничә миллион ел үткәндә, тегендә йолдызлар системасында, планеталарында, галактикалар, тагын нәрсә нәрсә, берничә секунд кына үтәргә мөмкин. Бездә берничә миллион ел, анда берничә секунд. Һәм тагын шуны әйтеп, өстәп әйтеп үтәсе килә, хәзерге фән буенча Менә безнең галәм шикелле, Вселенная дип әйтәбез урысча, галәм шикелле галәмнәр бик күп дип әйтәбез. Һәм аларның һәрберсен менә шул китапларда күрсәтә, шарик, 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 шарик. Менә бу галәмнәр, бу берәр системада алар ниндидер молекула ролендә үтәргә мөмкин. Тагын нәрсә әйтәсе килә? Менә Сорау туарга мөмкин. Ничек инде ул электрон бик кечкенә? Анда нинди инде, анда әйтик, тормыш булырга мөмкин, анда ниндидер җәмгыятьләр, анда ниндидер тарихлар. Ә галәм, космос бик зур, анда тагын нинди инде шундый затлар булырга мөмкин дигән. Әйе. Математиклар да утыра монда. Менә ике нәрсәне карап үтик. Нуль, нуль саны бар. Нуль монда алына юк дигән мәгънәдә. Нуль, юк дигән мәгънәдә. Тагын бар, менә чиксезлек. Бу әзер олырак үтик әле менә. Тукта, менә, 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 менә нуль. Менә чиксезлек инде сигезле ятып тора инде. Чиксезлек. Менә нәрсә әйтеп үтәсе килә, әгәр без нинди дә булса бик кечкенә сан алсак, ниндине телибез, унның минус миллионынчы дәрәҗәсен әйтик тә, эпсилон дип карасак, аны һәм шуны тапкырлап барсак, тагын тапкырлап барсак, без бер вакытта да төгәл нәтиҗәгә килеп җитә алмыйбыз. Барыбер ниндидер кечкенә сан кала. Аны математикада әйтә, омтылдырабыз да нульгә киләбез дип. Но менә хисаплау ысулы белән нульгә килеп булмый. Аннан соң менә шул иң зур санны монда М хәрефе белән, менә әзер әнә М хәрефе белән билгеләдек. Аны без әгәр үз-үзенә тапкырлый башласак, бертуктаусыз, нинди унның миллионынчы дәрәҗәсе плюслы алып, бер-берсен тапкырлыйбыз, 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 Без бервакытта да чиксезлеккә килеп җитә алмыйбыз. Кешенең акылына чиксезлек тә сыймый дигән нигә киләбез, нәтиҗәгә киләбез. Нур дә юк, юк монда ул үзенә күз алдына китерә алмый. Нур юк. Менә. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә һәрбер нигә Уровеньга үзенең масштабын биреп, масштабын биреп, анда, анда яшәүчеләргә яраклы шартлар тудыра ала дигән нәтиҗәгә килдем мин. Яраклы шартлар тудыра ала. Монда ни, без генә Әйтик, берсе эченә берсе куелган булырга мөмкин, куелган, да, уложенный дип әйтик инде, да. Информация алышу мөмкинме, юкмы? Информация алышу. Аллаһы Тәгалә андый мөмкинлекне бирергә мөмкин. Аны аңа ул булдыра алмаган нәрсә юк. Монда шундый бер кечкенә генә мисал китереп үтәм. Менә интернеттан хәзер бик тиз генә язып алалар, бик тиз. Секундлар эчендә язып алалар бик күп информацияне. Скачать итеп дигән. Анда кинофильмнарны шундый сериаллар, нәрсәләр, нәрсә. Скоростной интернет бар бит. Шуны аннан соң нигә куеп, телевизордан без әйбәтләп карый алабыз, шулай бит? Үзебез күнеккән нидә, зал итеп карый алабыз. Әйтик, бер минут эчендә аннан скачать иттек, аннан соң икешәр сәгать, унар сәгать буена телевизордан карап утыра алабыз ул фильмнарны. Информацияне, значит, бирергә була. Ансы бер. Икенче, менә нидә бит Китапларда бит язылган, дини китапларда. Җәбраил галәйһиссәлам килгән вакытта, бер вакыт килә, Мөхәммәд галәйһиссәлам, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм янына кеше кыяфәтендә килә. Ә икенче мәртәбә килгәндә, аның ди бер канаты ярты горизонтны каплап алды ди. Бу бит инде икенче үлчәм дигән сүз. Икенче галәмнән килгән дигән сүз инде. Аннан соң тагын менә хәзрәт әйтте, мин китапларда аны таба алмыйм инде, тапмыйм инде, минем вакыт та ул кадәр юк, аннан соң доступ, доступ та юк ул кадәр. Менә ул ди, җиде кат күк, җиде галәм. Бер галәм икенче галәмгә караганда өстәгерәк генә. Ул чүлгә ташланган бер балдак шикелле генә. Шундый кечкенә. Менә бер чагыштыру китерелгән бер китапта. Бу бит инде как раз электрон белән безнең Җир шарын чагыштыру шикелле килеп чыга. Аннан соң безнең Җир шарын Кояш системасын чагыштыру килеп чыга ни белән? Макрокосмос белән. Аннан соң мин менә монда әле соңгы көннәрдә генә алдым, менә бу Кояш системасы турында язма. Монда гаҗәп менә шул атом системасы белән кояш системасын да чагыштыру шуның кадәр бара монда, да? Планеталарның радиуслары, орбиталарының квантованный. То есть алар ниндидер бер менә төрлечә түгел, ә менә ниндидер бер озынлыктан соң барлыкка урнашканнар. Тәртип белән. Тәртип белән урнашканнар. Ә бит электрон да бит атомда бер орбитадан икенчесенә сикереп үтә. Анда ул бөтенләй теге йөри алмый. Менә шундый нәрсәләр монда бик. Аннан соң әйткән, бөтен планеталарны кояш тудырган дип. Кояштан алар кояшның эчендә башта барлыкка килә, аннан барлыкка килә. Ә электрон бит тоже фотон, фотоннарны бүлеп чыгарырга, анда тоже шундый процесслар бара инде, так сказать. Фотонны йота, аны бүлеп чыгара, шулай. То есть аналогия бик зур, бик зур. Шуңа күрә монда җиде кат күкнең булуы турында бу моны әкият дип карарга кирәк түгел, моны фәнни күзлектән, фәнни концепцияләрдән дә чыгып Карарга кирәк. Карарга кирәк һәм тырышырга кирәк. Бәлкем, кайчан да булса, менә информация теге галәмнән бу галәмгә килә башлар ул. Может, киләдер дә ул көннәр. Пәйгамбәрләргә килгән бит ул. Шулай ук мин аңлыйм, шагыйрьләргә дә килә бит информация. Алар бит үзләре уйлап таба алмый. Аларга бит информация килә, алар бит аны фиксировать кына итә. Менә шулай сүземне тәмамлыйсы килә. Мин моны статья итеп, монда әзрәк соңгы гынарак килеп чыкты ул, да? Чөнки урысча яздым, татарчага тәрҗемә итеп хәзер на ходу дигәндәй сөйләп сөйләдем. Статьясы чыгар инде аның. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сораулар булса. Заман, заманында түгел, күптән түгел француз Галим инде ул, католик динендә, бала заманында естествоисследователь инде ул. Менә сез әйткән фикерләрне әйткән. Ул унтугызынчы гасырда ук инде, ахырында, егерменче гасыр башында яшәгән кеше инде. Менә аның турында әйткән юкмы? Менә шул нәрсәләр турында тоже бик кызык фикерләр әйткән. Исеме? Шарден. Пьер Шарден. Шарден, да? Ага. Юк, мин аның ни генә беләм, бер принцибын гына. Термодинамикада. Аның бер принцибы. Болай аның китапларын укыганым юк. Мин үземнең статьямның актыгында әйтеп өстәп куйдым, что бу фикерләр минем өр-яңа түгел. Алар, значит, фантастик әсәрләрдә дә һәм бүтән галимнәр тарафыннан да әйтелгән фикерләр. Әмма ләкин менә нәрсә мине монда бигрәк тә сорау туды. Эйнштейн теориясе буенча тизлек арткан саен вакытның арасы менә әйтик, ул якын тизлегенә якын тизлек белән хәрәкәт итә икән, анда үтә 10 ел, ә бездә үтә миллион ел. Без монда калдык. Менә шул нәрсә мине әзрәк борчый башлады. Ул әйтә тагын менә, анда черная дыра дип әйтәләр аны, кара, кара тишек дип әйтелә татарча, так? Менә анда безнең космик корабль төшә башласа, моннан карап торучыга ди, ул ди, менә горизонтта туктап кала шикелле күренә, вакыт безгә күзәтүчегә туктап кала. Тегенең өчен ул вакыт нормаль бара ди. Менә шулай иттереп әйтә инде. Мин моны бер яклы гына караш дип кабул иттем. Һәм вакыт әле ул тизлек белән генә бәйләнмәгән, ә бүтән нәрсәләр белән дә бәйләнгән. Шул ук вакытта менә галәмнәрнең үлчәмнәре белән дә бәйләнгән дигән фикерне алга сөрәсе килде. Галәмнең үлчәме үскән саен, вакыт вакыт арасы нитә, үзгәрә. Абсолют вакыт бармы ул, юкмы? Ул сорау җылга җавап бирә. Юктыр инде ул. Әле бу юк. Ә безнең бит инде теория буенча, теория большого взрыва, шунда вакытта бөтен нәрсә барлыкка килгән. Ул Аллаһ Тәгалә, большой взрыв, шул Аллаһ Тәгалә ясаган нәрсә дип барыла бит инде. Менә Ике якка карасаң. Зур, зур шартлау турында, большой взрыв турында да әйтеп үтәсе килә. Әйтик, менә без бит инде горизонт видимости дип әйттем мин. Событие. Горизонт видимости значит. Безнең кайда иң ерак йолдызларны күрәбез инде без, галактикаларны күрәбез. 15 миллиард яктылык елы. Ә менә хәзер 3,3 миллион тапкыр зуррак булса безнең галәм, ә? Безнең шартлау ул 15 миллиард элек булмаган, ә ул менә тагын әле 3,3 миллионга тапкырларга кирәк әле, да? Әллә кайчан шартлау булган дигән. Галәм, галәм зур, күпкә зуррак килеп чыга менә монда. Шундый нәрсә килеп чыга. Сәбәп вакыт дөрес булмаудан килеп чыга. Сәбәп юк. Безнең сәбәп күзәтүнең нәтиҗәләре дөрес түгеллектән килеп чыга. Мәсәлән? Күзәтү, күзәтү. Ә, күзәтү, ә, дөрес, дөрес. Күзәтү дөрес түгел. Күзәтү дөрес түгел. Без үзебезнең күзлектән чыгып фикер йөртәбез. Бик чикләнгән инде. Чикләнгән, чикләнгән. Менә шул 15 миллиард ел яктылык. Бу бик зур бит инде. Зур, зур, зур. Ну, аңа караганда менә 3 миллион мәртәбә зуррак булса иде, анда әле анда бит яңа тапкырларга кирәк иде. Менә шулай иттереп, галәмнең башланычы әллә кайчан булган. Андый хикмәтләр бар инде. Алты көн сыймый, алты кояш көн сыймый. Акыл сыймый андагы нәрсәләрне әйтә башласаң. Ә аннан соң вакыт турында миңа да бер менә монда мөмкинлек бирсәләр, вакыт турында бер доклад ясыйсым килә. Аның турында кызыклы китаплар бар. Вакыт турында бик кызык фикерләр бар. Әмма дә ләкин аны аңлаучы дигән юк, юк дип әйтергә кирәк. Вакытның нәрсә икәнен галимнәр арасында аңлаучы юк. Менә нәрсә икән. Ә дин буенча инде вакытның хуҗасы Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә өчен вакыт юк. Ул аның өчен менә шул өстәл шикелле. Әйтик, ул бер риза нәрсә. Шуңа күрә монда вакыт турында сүз алып барганда, шул турыда да әйтик. Димәк, һәр кеше өчен үзенә бер өстәл бирелгән. Менә сез бер өстәл белән утырасыз. Һәрбер, һәрбер ни өчен? Тереклек өчен әйтик, үз вакыты бирелгән. Үз вакыты, үз үлчәме. Һәр галимнең үз вакыты булган. Үз вакыты, үз үлчәме. Үз сәгате, үз елы. Шуңа күрә Сорау. Галимнәр турында математика, физика ысуллары белән ишетергә була, галимнәр доказывать итәләр. Математика гафу итәләр. Ә менә икенче галимнәр белән түгел. Менә без яшибез һәм җиннәр бар бит. Алар безгә күренми. Бармы шундый это галимнәр, это математический путем или физический путем, это Исбатлап буламы аны? Или бармы шундый галимнәр, кайсылары әйтер, менә әйе, чынлап та җеннәр дөньясы бар икән? Менә бу сорауга җиде кат күкнең булуы, бирүе, җиде катлам булуы турында инде сорау җавап бирелә бит инде. Дини китапларда языла бит. Җеннәр менә тегендә күтәрелә, тегендә күтәрелә. Аннан соң тыңлап торалар анда нәрсә әйтелгәнне. Ана алар дөресенчә бөтенләй тыңлап бетерә алмыйлар нәрсә әйтелгәнен, аннан бит төшеп монда безне адаштыралар дип инде шулай язылган бит инде, димме? Значит, аларның урыны икенче булган бит. Бу катламлы катлам буенча. И янәшәдә булган бит. Янәшә галәмнәрдә булган бит. Әйтик, менә хәзер мин аны күреп өлгермәдем. Телевизордан менә актан гына күреп калдым менә. Кояшта түгәрәк формасында кара тапларны менә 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 болай күрсәтеп үттеләр телевизорда. Һәм анда әйттеләр, кояшта тереклек бар дигән фикерне әйтеп кенә менә менә өлгереп кенә калдым. Ә тереклек нәрсә инде? Ул бит бөтен нәрсә энергиягә кайтып кала. Энергиягә. Энергиянең формалары булган бик төрлечә. Шул ук вакытта бит инде энергетическая форма жизни, Вернадский әйткән моны. Вернадский менә шулай әйтеп калдырган. Энергетическая форма жизни может быть. Җеннәр бит дин буенча әйтелә, уттан яратылган дип. Уттан яратылгач, алар утта яшәргә дә мөмкин бит. Кояшта бит алар тереклек итәргә мөмкин. Шул, әйтик, Юпитердан да анда шундый, шундый шартларда тереклек булырга мөмкин. Ә без аны җен дип карыйбыз. Чөнки безгә ул ителеп бирелгән теге караңгы халыкка аңлатылган бит. Караңгы халыкка. Җен. Ул без түгел. Ә бит ул бит тәрбиянең бер формасы булырга мөмкин. Алар бит шулай ук Аллаһ Тәгалә иреге астында бит, кодрәт астында яшәүче затлар. Что без, что алар. Аннан соң физикадан бар, астрофизикларның темная энергия, темная материя дигән нәрсә чыкты бит, иеме? Безнең галәмдә булган материя барлыгы 5 процент диделәрме, 15 проценты энергия, ә калганы темная материя. Менә, может, анда бәлки нәрсәдер бардыр. Сораулар күп гомумән. Алар, алар аны нәрсәдән чыгып әйтә ул инде? Билгесез. Темный диләр, ул билгесез. Ул шайтан дигәнне аңлатмый, аның төсе кара дигәнне аңлатмый. Темный билгесез. Аны тәне берәү дә күрмәде, белмәде. Просто менә бу хәзерге энергия, хәзерге материя белән бөтен дөньяны аңлатып бетереп булмый. Бетереп булмый. Шуңа менә темный Шунарга дигән килеп чыга. Шунарга, шунарга. Аның бер сәбәбе нәрсәдә? Менә алар ерактагы йолдызны күзәтәләр, андагы аның иярченен күзәтәләр. Иярчен йолдыз болайдан галактика. Менә галактика әйтик, үзәге аның. Искажение килеп чыга. Юк, аның аның тирәсендә йолдыз хәрәкәт итә. Алар аны күзәтә. Алар аны уйлый. Менә галактиканың массасы шундый инде. Алар менә без белән масса. Ә менә бу йолдызның хәрәкәте бу массага туры килми. Да. Ул бүтәнчә хәрәкәт итә. Бу йолдызның хәрәкәте буенча масса менә 95 процентка зуррак булырга тиеш. Ә кая ул масса? Без аны күрмибез. Шуңа күрә аннан соң бит караңгымы, караңгы түгелме? Нейтрон йолдызлар бар. Ул кечкенә генә булырга мөмкин. Аның массасы бик зур булырга мөмкин. Тагын шундый ниләр булырга мөмкин. Без аны күрә дә алмыйбыз. Аннан даже яктылык та чыкмый. Менә караңгы ниләр, нокталар дип әйтик инде. Черный дыр, караңгы нокталар. Яктылык чыкмый, күрмибез дә инде. Аның массасы бик галәмәт зур булырга мөмкин. Менә шул, шулар, шулар белән аңлатылырга мөмкин. Ә темная масса, струны там, еще что-то. Гел галимнәрнең фантазиясе, фантазия. Особенно астрономиядә, анда эксперимент куеп булмый. Күзәтү вакыты бик зур, вакыйгалар озак бара. Шуңа күрә алар төрлечә фантазия ясап карый инде менә, фантазия. Укыгач, аңа бик ышанып та бетеп булмый менә. Ярыйсы гына физик китапларны укыйсың, научно-популярныйларны укыйсың инде, бик ышанып бетеп булмый аларга. Уйлыйсың менә, нинди фантазия менә. Бүтән сораулар булмаса, икенче рәхмәт игътибарыгыз өчен.